MTV. Узып баручы 2017 ел татар эстрадасына, татар сәнгатенә зур югалтулар алып килде. Бер-бер артлы арабыздан шын талант ияләре, зур шәхесләр, Татарстанның халык артистлары Әлфия Абзалова белән Хания Фәрхи китеп бардылар. Бу югалтулар әле дә йөрәкләрне әрнетә, күңелләрне сыкрата. Халыкара татар җыры эстрада фестивален аның рекордсменкасы Хания Фәрхисез гомумән күзаллау мөмкин түгел. Ул быел да сәхнәгә чыгып безгә үз җылысын, нурын, моңын бүләк итәр кебек тоела. Татар халкыбыз өчен зур бәйрәм, чөнки җырыбыз безнең бөтен нык авырлыкларны җиңә торган, ул хисләрне, йөрәкләрне әйләндереп, җылата да ала һәм шашындырып, битә дә ала торган җырыбыз татар җыры. Фестивальнең оештыручылары белдерүенчә, быел татар җыры сәхнәсендә Хания Фәрхине искә алачаклар. Сәхнәдән примадоннабызның төрле елдагы чыгышларын, видеоязмаларын күрсәтәчәкләр. Хәтерләсәгез, Хания Фәрхигә багышланган тапшыруда Татарстанның халык шагыйре Рәзил Вәлиев җырчы белән соңгы күрешүе хакында сөйләде. Ханияның иҗатын бик яратсам да, ни кызганыч, мин аның белән ортак җырлар яза алмадым. Бу хакта ул үзе дә мине искә төшерде. Соңгы очрашуларыбызның берсендә ул филармониядә булды. Ул мине килде дә: "Разил, инде күпме мин җырлар җырлыйм, син күпме җырлар яздың, синең җырларыңны әллә кемнәр җырлый, Илһам ага Шакиров та җырлый, Әлфия Абзалова да, башкалар да, менә миңа бер җырда язганың юк, әйдә без синең белән бер җыр языйк әле" дип әйтте ул. Мин әйтәм: "Хания, ниндирәк җыр телисең?" Ул әйтә, уйланып торды башта: "Мин дигән кайтам инде, киләм инде" дип җырлыйм ди. "Әйдә миңа бер китәм инде" дигән җыр яза әле ди. "Юк, килгән кеше китә бит инде" ул ди. "Кайчан да булса җырлармын" ди, "Яз әле шундый җыр" ди. Ул китәм инде дип атала. Хания сораганча: "Мин китәм мәңгелек иленә, хушыгыз урманнар, кырларым, мин китәм язмышым артыннан, калдырып иң газиз моңнарым, мин китәм мәңгелек иленә, бәхетле булсыннар җырларым". Фестивальнең оештыручылары соравы буенча Рәзил Вәлиев әлеге шигырьне быел татар җыры сәхнәсеннән тулы вариантын тәкъдим итәчәк. Татар җыры Хания Фәрхи күңелендә булган кебек, Хания апа үзе дә мәңге татар җырында булачак. Әлеге вакыйгага санаулы көннәр генә калып бара. Җыр сәнгатен сөюче тамашачыларга бүгеннән дә соңга калмый билетлар алырга тәкъдим итәм. Билетларны гадәттәгечә Голубятникова 20А адресы буенча һәм kassir.ru сайтларында алып була. Үзебезчә татарча җыр бәйрәмендә кабатланмас татар җырына рәхим итегез. Киләчәк буыннарга мин шуны әйтеп калдырасым килә. Җырлагыз, татарча җырлагыз, моңлы җырлагыз, дәртле җырлагыз. MTV.